Сәлем, кадерле тамашачыбыз. Йылдызлык мизгилләре янәдән сезнең белән бергә. Созвездие йылдызлык хәрәкәтендә катнашучы районнарга багышланган тапшыруларны без дәвам итәбез. Чиратта Алексеевск, Әлмәт һәм Апас районнары һәм аларның сәләтле йылдызчыкларының якты мизгелләрен без бүген искә төшерәчәкбез. Сез әзер икән, әйдәгез, тарихка юл тотыйк. Алексеевск районы йылдызлыкта бик еш яңгырамаса да, үзен бер дә оныттырмый. Лидия Пантелеева, Гүзел Минакова, Сад эстрада хореография студиясе һаман истә. Ә яңа үсеп килүче сүз остасы Трофим Новиков, җырчы Дина Калимуллина исемнәре, Элита бию студиясе һәм башкалар Алексеевск районының йылдызлык хәрәкәте үсешенә зур өлеш кертүен билгели.
Весна, снова весной проехалась в казанском такси. Знак, подай мне знак, но лучше сам явись, меня спаси. Помнишь, весной 100 лет назад ветер ночной качал бессонный сад, где мы прощались. О, 100 лет прошло, но все равно я жду тебя этой весной. Ночь темная, пробегу одна мимо мостов, мимо дворцов эпохи ампир. Я его спою, радостную мою. Здравствуй, Казань, мой ласковый кумир. Только лишь раз в жизни иной раем для нас была Казань весной. Но мы расстались, да, я буду ждать дня, когда ты окажешься рядом со мной. Только лишь раз в жизни иной раем для нас была Казань весной. Но мы расстались, да, я буду ждать дня, когда ты окажешься рядом со мной. Окажешься рядом со мной. Окажешься рядом со мной, со мной, со мной, со мной. Вот она перед вами, коробка с карандашами. В нее совершенно свободно вмещается что угодно. В коробке с карандашами горы и океаны, гномы и великаны, и кот с большими усами. В коробке с карандашами живет зеленая елка. Ее украшали долго хлопушками и шарами. В коробке с карандашами заяц бежит припрыжку, он догоняет мишку с плюшевыми ушами. В коробке с карандашами подснежник снег пробивает, мальчик в ручье пускает кораблик под парусами. В коробке с карандашами недавно прошел дождик. Любуйся теперь, художник, радугой над лесами. В коробке с карандашами желтое солнце пляшет на желтых песчаных пляжах с веселыми голышами. В коробке с карандашами цирк, как обычно, полон. Бежит по канату клоун, жонглируя обручами. Вы все на свете найдете в коробке с карандашами, когда рисовать начнете. Вы это поймете сами, когда рисовать начнете сами. Хореографический коллектив «Виктория», Алексеевская.
Әлмәт районының Созвездие йолдызлык фестивале оешканнан бирле аның белән бергә атлый. Ел сайын 500-дән артык бала катнаша. Бар катнашучылар саны 10 меңгә якын. Настроение үрнәк хореография төркеме исеме иң беренчеләрдән Созвездие йолдызлык хәрәкәтенең күк йөзендә балкый башлады. Берничә елга төркем исеме югалып торса да, күңел бары йолдызлык гаиләсенә кире әйләндереп кайтты настроениене. Шулай ук Шанс, Альденс, Престиж бию төркемнәре Әлмәт районының йөзе кашы булып торалар. Ә берничә ел элек оешкан фристайл заманча бию студиясе йолдызлык сәхнәсенә көтелмәгән тизлек белән очып кирде һәм шул вакыттан ук призлы урыннар гына яулый. Ә төркемнең җитәкчесе Максим Апраксин конферанс номинациясендә катнашучы буларак Әлмәт районын бик яхшы итеп күрсәтте. Биюләре дисәң, менә дигән бию төркемнәре, конферанс дисәң, сүз осталары, җыр дисәң, Аделина Джафарова, Лия Мифтахова, Анастасия Цитрикова, Дамир Нурудинов һәм башкалар исемнәре яңгырый. Бар яктан да уңган Әлмәт районы.
Апас районы вәкилләре дә Созвездие йолдызлык фестивалендә бик теләп катнашалар. Һәр елны катнашу уңышлы булып чыкмаса да, яшь йолдызчыклар һәм аларның җитәкчеләре кулларын төшермиләр. Осталыкларын үстерү өчен Казаннан профессиональ бию куючыларны да чакырталар. Зөһрә Шәрәфетдинова, Аделина Закирова, Эдиля Салахова, Динә Гайнуллина, Әмирәм Баку, Булат Фәтхелисламов, Радость вокаль ансамбле, Хыял, Ялкын, Ритм, Нәүрүз, Пилигрим бию төркемнәре. Йолдызлык хәрәкәтендә Апас районының бәясен ныгыту, үстерү өчен күп көч куючылар бу. Где пляшет и смеется дружный наш честной народ. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа моей России, как моя душа, как душа моей России, как моя душа. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Барыня, барыня, сударыня, барыня. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа моей России, как моя душа, как душа моей России, как моя душа. Ярмарка, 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 как душа моей России, как моя душа, как душа моей России, как моя душа. Hey! Дам, дай, дам, да, дай, дам, дай, дам, да, дай, да. Hey, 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 hey! Дай, да. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая,
веселя.